Don't worry, my dear. One day you'll meet a real princess. A prince must be married to a real princess. Сәхнәдә күпләргә таныш булган Робин Гуд, Белоснежка, Спящая красавица һәм башка чит ил әсәрләреннән өзекләр сәхнәләштерелде. Wow! It's a bit so higher than me! Interesting. Is there a way to climb up? Җиңәр өчен актерларга тырышырга туры килде. Жюри балаларның инглиз телен белү дәрәҗәсен, авызларның әйтелешен, башкару осталыгына бәя бирделәр. Наш спектакль основывался на сказке. Безнең чыгышыбыз Джек һәм Бобовое зернышко әсәренә нигезләнгән. Бер-ике атна әзерләнергә туры килде. Мин төп герой ролен башкарам. Я участвовала в спектакле «Мэри Поппинс». Мин бу спектакльдә нинди роль башкаруымны һәм миссис Гренни турында сөйләдем. Сейчас у нас проходит муниципальный этап. Хәзер муниципаль этап үтә, җиңүче зональ этапка барачак. Аннан соң республика күләмендә гади гомум белем бирү мәктәпләренең иң көчле театр коллективлары ярышачак. Нәтиҗәдә Илдирә беренче пландагы иң яхшы роль өчен бүләкләнде. Иң әйбәт спектакль дип Питрәчнең 2нче мәктәбе постановкасы табылды. Алар район исемен Яшел Үзәндә үтүче зональ этапта яклыячаклар.